Мин аңлыйм, ни дә, читтәге татарларны да поддерживать надо, аларны да якларга кирәк, аларны да үрнәк итеп күрсәтергә кирәк. Ләкин бу номинант үрнәк итәрлек булмады. Чөнки ул в совершенстве татар телен белми. Ә безгә в совершенстве саклап калган һәм башкаларга менә болай маяк, үрнәк булган. Вот ничек булырга кирәк, менә ничек сакларга кирәк туган телне дип күрсәтердәй кешеләр кирәк. Мәсәлән, мин, к примеру гына әйтәм, Шамил Юлайга сокланам. Америкада яши, ә в совершенстве татар телен белә. Берсе бер, ә икенчедән, татар тарихын, югалган тарихны кайтарыр өчен күпме эш эшли. Әйме, андыйлар бар бит. Шамил Юлайны менә мәсәлән, ни өчен душой и телом көнләшәм, чөнки ул читтә яшәвенә карамастан безнең татарны зурлый, татарны югалган тарихын кайтарырга һәм безнең бөек милләт итеп танытырга тырыша, көч куя шуның өчен. Ә, әлбәттә, теге кызыйлар үрнәк була алмый. Табигатьне яклап та нитә, премия ала, шул ук хайваннар дөньясында ала. Минем милләтнең язмышы, туган телнең язмышы хәл ителгән вакытта миңа балык язмышы, агачлар язмышы, чәчәкләр язмышы икенче планга күчә. Чөнки ул чәчәкләр яңадан да чыгачак. Ул бетми. Үсемлек дөньясы бетми, аның өчен Ходай Тәгалә кайгыра. Ә минем телем өчен кайгыра только үземнең милләтем. Шуңа мин аны бөтен җирдә саннар белән дә китерәм. 290 урта мәктәп калды. Бөтен республикага 290. Әле 824 дип йөридер им. Нине, 9 еллык мәктәпләрне. Калды 765. Оказывается, без бит күрми торабыз. Оказывается, 2 ел эчендә ана ничек килмәгән. 824-тән теякта 24, бу якта 35. 59 мәктәп ябылган, 60 мәктәп ябылган. Бу бит ужасно. Без бит шул кадәр теге тиз адымнар белән барабыз бетүгә. Әйме, бу ЕГЭсы да шулай ук. Аннары балаларда теге авылда балалар булмау. Мәктәпләр ябылуга китерә. Мәсәлән, минем туган авылда да урта мәктәп ябылган. Ә без укыганда бит әле 760 бала укып чыктык. Миңа ничек шул сөенеч була алсын? Бездә нинди дә булса тел мәсьәләсендә бүләк бирү дигән әйберне күтәрәләр икән, ул булырга тиеш только душой и телом тел өчен көрәшә торган кешегә. Тел өчен көрәшә торган кешегә. Кешегә чибәрлегенә карап, матур аягына карап яки чәченә карап бирелергә түгел. Только көрәшсә, ул власть белән көрәшәме? Фәлән белән, или ул должностьында утырган килеш телне яклыймы? Ну, к примеру, инде Туфан абый кебек. Әйме, менә телне яклый торган кешеләр. Ул шундыймы? Или инде ул миңа все равно хоть гильотина, то гильотина дип, ана теге Тәүфик Айди кебек икән. Ну шундый. Ә безгә былай теге ради галочки, естественно, кызык түгел. Безгә ул эталон булырга тиеш. Туган тел ул минем язмышым, ул милләт язмышы, минем балалар, оныклар язмышы.